Татарстанда журналистикаға үйрәтүне ике дәүләт телендә дә фәнни дәрәҗәгә күтәргән остаз Флорид Әгъзәмовның февраль айында туган көне. Аның якты истәлегенә багышлап ел сайын Флорид Әгъзәмов укулары үтә. Быел остазның шәкертләре Казан Федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы галимнәре фәнни-гамәли конференцияны журналистлар берлегендә уздырды. Milli матбугат чаралары системасында традицион һәм яңа медиа, мультимедиа, заманча мәгълүмат киңлегендә мәдәни әхлакый кыйммәтләр конференциянең төп темалары буларак тәкъдим ителде. Беренчедән, быел безнең журналистика кафедрасы оешуга төгәл 60 ел. Үзенә күрә бер юбилей елы инде ул. Зур дата дип әйтер идем мин. Бу чаралар, шушы юбилейга башланган чаралар нәкъ менә Флорид Әгъзәмов укулары белән ачылып китә. Һәм инде без әле ел дәвамында аның гына түгел, аның шәкертләренең, аның хезмәттәшләренең исемнәрен күп тапкыр телгә алырбыз, искә алырбыз дип уйлыйм мин, һәм зурларбыз, хөрмәтләрбез. Инде менә бу конференция әлбәттә ул бигрәк яшьләр өчен зур файдалы чара дип саныйм мин. Фәнни чарада Флорид Әгъзәмовның укытучы галим, декан буларак үзенчәлекләре генә түгел, аның газета, журналларда актив эшләгән мөхәррир журналист буларак та иҗаты барланды. 30 елдан артык кафедрага бүлеккә җитәкчелек иткән, факультет оештырган остаз университетта гомеренең соңгы көннәренә кадәр эшләде. Совет журналистикасы гуманизмы, игътибар үзәгендә кеше, Тукай журналист дип аталган хезмәтләре бик күп шәкертләренең өстәл китабы. Хәтер бер кайчанда бетми, югалмый. Бу юктан гына түгелдер. Флорид Әхмәтович ул яхшы кеше иде дибез инде без аны. Яхшылык бит ул күп нәрсәне үз иченә ала. Ул бер яктан бик таләпчән дә иде. Икенче яктан ул бик кешелекле иде. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә әзер торды. Укыганда гына түгел, төрле көнкүреш проблемаларында дип әйтим мин дә, көндәлек тормышта да. Ул бер яктан безнең билимле булуыбызны теләсә, безгә шундый катгый таләпләр куйса дәресләрдә, инде имтиханнарда йомшаклык белгертте дип әйтә алмыйм мин аны. Ул безне аңларга тырышты һәм кешелекле мөгаллим, кешелекле укытучы булды. Телевидение белән бәйле заманча үзгәрешләр, яңа алымнар турында Резида Даутова чыгышы конференциядә катнашучыларда аеруча кызыксыну уятты. Айрат Бикбулатовның фәнни тикшеренү нәтиҗәләре журналистика тарихына бәйле. Галим Казан матбугатында Беренче Бөтендөнья сугышы белән бәйле темаларның рус һәм татар басмаларындагы үзенчәлекләрен ачыклаган. Мөслимә Гыйльманованың балаларга журналистик белем бирү буенча тәҗрибәсе көнүзәк тема буларак яңгырады. Яшь галимнәр өйрәнгән медиа киңлек тә актуаль. Аспирант Сун Кай Кытай белән Россия арасындагы икътисади элемтәләрнең медиада чагылышын анализлаган. Әлеге тикшеренүләр барысы да Әгъзәмов укулары дип аталган конференциянең нәтиҗәсе буларак фәнни җыентык итеп әзерләнә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.